Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Әти-әниләрнең гөнаһлары кичерелсен өчен ни эшләргә дигән сорау туды. Һәм менә мин интернет челтәреннән шундый җавап таптым. Игътибар белән тыңлагыз. Әгәр дә охшаса, әгәр дә кирәк дип тапсагыз, дусларыгызга, туганнарыгызга, балаларыгызга җибәрегез, савап булыр. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям янына бер кеше килә һәм мондый сорау бирә. Эй Мөхәммәд пәйгамбәр, әти-әнием вафат, минем өстендә берәр төрле бурыч бармы? Дип сораган. Аллаһның илчесе аңа исә булай дип җавап кайтарган. Әйе, синең алар каршында 4 бурычың калды, дигән. Беренчедән, алар өчен дуга кылып, истигъфар, гөнаһлары кичерелсен дип сора. Икенчедән, булган бурычларын түлә, кешеләр каршында калган вәгъдәләрен үтә. Өченчедән, алар кем белән дус булса, шулар белән син дә дус бул. Дүртенчедән, алар кем белән туган булса, шулар белән туганлыкны тот. Имам Бухари риваяты. Бурыч түләү, дуслык һәм туганлык җепләрен саклау белән барда аңлашыла. Ә менә истигъфар кылуның ни икәне, дугада ниләр сорарга кирәклеген беләсезме? И Раббым, мине вә ата-анамны ярлыка, һәм минем өемә мөэмин булып кергән кешене ярлыка, вә барча мөэмин ирләрне вә мөэминә хатыннарны ярлыка. Нур сүрәсе 28-нче аят. Әти-әниләребез өчен һәрчак дугада булыйк, мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Дуга кылу өчен аерым көн дә, сәгать тә кирәкми. Булдыра алган һәр минутта әти-әниләр өчен җәннәт сорагыз. Менә шундый җавап таптым. Дугада булыйк, мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Иманлы булыйк. Әти-әниләребезне бер вакытта да онытмыйк. Иң изге теләкләр белән Гүзәл Яппарова.